Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Игіліклі эшләр үшін яңа ишекләр ачыла. 12 мең волонтер ирекле эшчәнлектә катнашалы. Говорить для волонтер сегодня это гордо, это круто. Музыка, бию һәм автошоу. Әлмәт яшьләре бәйрәм атмосферасына чумды. Монда машиналардағы жүрү, тәгәрмәчләрен яндырып дигәндә инде. Аның үзенең музыкасы дагын бик шәп. Яшьләрчә. Россия Милли бадминтон федерациясының ачык кубогы Әлмәттә. Шәһәр пляжы 40-тан артык бадминтон уйнаучыны җыйды. Яңа танышлар белән танышып, общий интереслар табып, бергә менә йөри башладык. Агымдагы елдан волонтерлык һәм ирекле эшчәнлектә катнашу күрсәткече артты. Хәзер ул халык санының 6% тәшкил итә. Бу калабызда 12 меңнән артык волонтер Добро РФ бердә мәйданчыгында теркәлергә тиеш дигәнне аңлата. Әлеге күрсәткечне саннарда гына түгел, эшләнелгән эшләр сыйфатында да үстерү өчен Добро центр яхшылык үзәкләре ярдәм итәр дип көтелә. Аларның берсенең ачу тантанасы ел көннәрендә Әлмәттәдә узды. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Монда тормышның табигый нормасы буларак үзара ярдәм итү өчен шартлар тудырыла. Бирдә һәр кеше һәм аның башкаларга керткән өлеше мөһим ди. Яхшылык үзәге җитәкчесе кунакларны каршы алганда. Ачылу тантанасында Әлмәт муниципаль районы җитәкчесе һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары катнашты. Алар бергәләп яхшылык үзәге утын кабызды. Зажигаем нашу звезду. Если смотреть масштабах республики, то могу сказать точно. Республика масштабында карасаң, Әлмәт волонтерлары бездә иң яхшыларның берсе икәнен түгел әйтә алам. Яшь булуга карамастан, безнең волонтерлар кеше тормышының барлык этапларында да ярдәм итә. Һәм инде күптәннән халыкның ышанычын яуладылар. Мин волонтер дип әйтү бүген горур яңгырый. Кредит доверия у населения. Говорить я волонтер сегодня это гордо, это круто. Хотелось бы, пользуясь этим моментом, сказать, во-первых, в очередной раз слава. Бу мизгелдән файдаланып, чираттагы тапкыр безнең районда булган барлык штабларга рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Барлыгы алар бездә 70-кә якын. Активлары әлбәттә бераз әзрәк, ләкин барыбер кирәк чагында һәр кайсыгыз үз юнәлешендә тиешле активлык күрсәтә. Без моның өчен бик рәхмәтле. Мы за это вам очень благодарны, признательны за ту помощь, которую вы оказываете. Добрый Альметьевск Добро центр җитәкчесе Светлана Шәрәфиева билгеләп үткәнчә, бу хәйрия һәм гражданлык инициативаларны ярдәм итү үзәге булачак. Хәзер һәр кеше үзәккә килеп волонтер булып, профессиональ ярдәмгә өмет итә һәм үз социаль проектын төзи ала. Это как единая точка скопления всех. Бу барлык волонтерларның бердәм туплану ноктасы, барлык берләшмәләрнең, ирекле отрядларның һәм штабларның җыелу урыны. Алар хәзер безнең шәһәрдә күп ачылган, әмма кайберәүләр мәгълүмат, консультация ярдәме сорап кемгә мөрәҗәгать итәргә белмиләр. Һәм нәкъ менә әлеге үзәкләр волонтерларга ярдәм итү өчен ачыла. Открываются данные Доброцентр, чтобы помогать волонтерам. Оештыручылар якын киләчәктә Доброцентр проекты мөмкин кадәр күбрәк кешегә ярдәм итәр һәм нәтиҗәдә бу волонтерлык эшчәнлегенә югары нәтиҗәлелек һәм бөтен Әлмәт районында таралу бирер дип өметләнә. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Быел шәһәрнең мәдәни мөхите проектының яңа сезоны Әлмәтнең 7 киңлегендә уза. Монда һәр җомга һәм шимбә көннәрендә 18:00 сәгатьтән 20:00 сәгатькә кадәр шәһәрнең иҗат коллективлары, Татарстанның һәм Россиянең популяр артистлары чыгыш ясый. Узган ел көннәрендә проект шулай ук әлмәтлеләрне шатландырды. Фонтан яны киңлегендә татар эстрадасының популяр җырчысы чын бәйрәм ясады. Бу кичне татар халкына билгеле булган татар эстрадасы җырчысы Илмира Нәгыймова шактый халыкны җыйды. Илмира Нәгыймова җырчы, автор, башкаручы, үзенең уникаль тавыш тембры белән берәүне дә битараф калдырмый. Буламысың синнән башка яшәп, яндырма, җаным, җырчыны сәхнәгә чыгарган җырларын халык күтәреп алды. Аңа кушылып җырлап, биеп күңел ачты.
Бу җәйге кичтә фонтан каршындагы мәйданчыкта гаҗәеп бәйрәм атмосферасы хөкем сөрде. Барысы да үткән эш атнасыннан соң ял итә. Бәйрәмдә әлмәтләр генә түгел, кайткан кунаклар да шактый иде. Шулар арасында Асия Шәрифуллина. Тайсуган авылы кызы бүген Мәскәүдә яши. Елга бер туган ягына кайтып шушындый тамашада катнашуына сөенә. Бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә яшим. Менә әле 3 сәгать кенә алдан шушында Әлмәткә туган җирләремә кайттым. Менә хәзер концертка Эльмира Нагимовның концерты дигән шуны карарга дип килдек. Бик ошый, менә туган якларга кайтып йөрибез. Шәһәрнең мәдәни мөхите проектының асылы тамашачыларның артистлар белән бер дулкында булу мөмкинлеге. Чөнки монда зур сәхнәләр юк, тамашачылар артистларга якын тора. Аларга кушылып җырлый һәм яраткан хитларына бии ала. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу ял көннәрендә Әлмәттә яшьләр көненә багышланган бәйрәм чаралары узды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен бай программа әзерләнгән иде. Музыкантлар чыгышы, автомобильләр күргәзмәсе, мастер-класслар, бию батлы һәм башка күп нәрсәләр. Бәйрәмне безнең төшерү төркеме күзәтте. Яшьләр көне беренче тапкыр 1958 елда уза. Ул ел саен июньнең соңгы шимбәсендә үткәрелә. Бу бәйрәм илнең, дөньяның һәм планетаның киләчәгенә бәйле кешеләргә багышланган. Әлмәттә шәһәр халкы һәм кунаклары яшьләр көнен 2 мәйданчыкта бәйрәм иттеләр. Мирас спорт комплексы янында иртәнге 8-дән автокүргәзмә эшләде. Бирдә спорт автомобильләре, масштаблы машина модельләре, ретро машина һәм махсус техника тәкъдим ителде. Иң көчле тавышлы мәйданчык мөгаен автотавыш зонасы булгандыр. Машинадагы чиста һәм көчле тавышны яраткан машина хуҗалары кемнең тавыш куәте күпме икәнен күрсәтте. Көндүз яшьләр маркеты старт алды. Үз иҗатларын Әлмәт Digital Art фестивалендә катнашучылар, яшь эшмәкәрләр клубы һәм яшь һөнәрчеләр тәкъдим итте. Нефтяник хоккейны үстерү үзәге мәйданчыгында күңел ачу өлеше шулай ук иртәнге 8-дән башланды. Бирдә нефть сукмаклары 3-нче категория ралли буенча Татарстан Республикасы кубогы узды. Катнашучылар тамашачыларны дрифт һәм күрсәткеч чыгышлар белән сөендерделәр. Әсхәр Хәлиуллин бу дисциплина белән 22 яшеннән шөгыльләнә. Башта ул бары башкаларның видеоларын сокланып карый, дрифтерларның трюкларын кабатларга тырыша. Ә бүген ул үзе профессионаллар белән бер рәттә. Еш кына төрле ярышларда катнаша. Моның өчен шактый инвестицияләр кирәк ди. Очень много времени. Әлеге төрдә үзеңне профессионал булып үстерү күп вакыт һәм әлбәттә финанс таләп итә. Җанны монда калдырасың дип тә әйтер иде. Монда ала торган хисләр аерылып тора. Адреналин бик күп. Минем өчен бу бик шәп. Все-таки это очень круто. Бәйрәм чаралары концерт номерлары белән үрелеп барды. Тамашачыларга камертон һәм джамбери кавер төркемнәре чыгышларын бүләк итте. Все для людей. Барысы да кешеләр өчен, барысы да яхшы кәеф өчен бүген. Без бик күп танылган яшьләр җырлары башкарабыз һәм башкарачакбыз. Бездән бик күп массив тавыш бүген булачак. Яшьләр бәйрәм белән, бу безнең өчен, яшьләр өчен бик зур рәхәт бәйрәм. Для нас мы тоже молоды. Артистлар чын күңелдән үзләренең профессиональ осталыклары белән генә түгел, ә күңел җылысы белән дә уртаклашты. Так необычно посмотрели. Шундый кызык биредә машиналарны карадык, музыка тыңладык, яшьләр маркетын карадык. Дөресен генә әйткәндә ошады. Бик кызык. Алга таба монда машиналар дрифтын карарга телибез. Даже представление дальше посмотреть. Шәһәр кунаклары да бәйрәм турында яхшы фикердә калды. Монда машиналардагы жюри тәгәрмәчләрен яндырып дигәндә инде. Аның үзенең музыкасы дагы бик шәп. Яшьләрчә. Без монда бер үзебез түгел, без Чаллыдан килеп, безнең белән дуслар килделәр. Казаннан, Тольяттидан, Самарадан. Без монда күп
Һәм безгә бик нык ошый. Рәхмәт, әлмәт. Я приехал из города Тюмени. Мин Төмән шәһәреннән килдем. Яшьләр көндә беренче тапкыр. Миңа иң ныгы машиналар дрифты ошады. Киләсе елда мин монда килергә телим. В следующем году еще хочу тут побывать. Илнат Фәрхуллин чыгышы бәйрәмнең матур якты финалы булды. Азнакайда да яшьләр көнен югары оешканлык белән бәйрәм иттеләр. Бу көнне шәһәрнең гаилә паркында олысы да кечесе дә җыйналды. Бәйрәмне оештыручылар яшьләр белән эшләү һәм туризм буенча идарә хезмәткәрләре. Быелгы бәйрәм фестиваль форматында узды. Бу кичтә шәһәрнең гаилә паркында чебен кунарлык буш урында калмаган иде. Төрле мәйданчыкларда әзерләнгән тамашаны карарга халык күпләп агылды. Район яшьләре төрле осталык дәресләрендә, фиджитал спорт уеннарында, квестларда катнашты, мото һәм автокүргәзмәләр белән танышты. Биредә катнашучылар үзләре ясаган әйберләрне сата яки башкаларныкы белән алыша да алды. Без бу көнне түземсезлек белән көтеп алдык. Бездә бүген зур аншлаг, кемгәдер урында җитми. Биебез, җырлыйбыз, күңел ачабыз. Чыннан да яшьләр көне искиткеч шәп уза. День для молодежи действительно вообще очень классное событие. Бүген Азнакайда зур бәйрәм, яшьләр көненә багышланган чара уза. Монда бүген бик күп яшьләр җыелган, яшьләр генә түгел инде. Шул ук вакытта өлкәннәр дә бар. Bütün ülkeler indi bizden duşoy молоды дип әйтәбез. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә район җитәкчелегенә, Марсель Зуфаровичка, Айдар Халифутдиновичка шушы бәйрәмне оештыруда ярдәм иткән өчен. Бәйрәмне төрле иҗат төркемнәре чыгышлары тагын да ямьләндереп җибәрде. Азнакайлылар буяу фестивалендә кәефләрен күтәрделәр, дискотекада күңел ачтылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Азнакайда шулай ук шахмат буенча катнаш турнирда узды. Бирдә өлкәннәр дә, балалар да көч сынашты. Шахмат уенын популярлаштыру, көчле уеннарны ачыклау турнир үткәрүнең максаты булып тора. Соңгы елларда Азнакай районында шахмат уены киң колач алды. Балалар иҗаты үзәгендә шахмат түгәрәкләре алып барыла. Шәһәрдә шахмат клубы да уңышлы эшләп килә. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында шахмат зоналары бар. Азнакайда безнең менә 7 ел элек шахмат клубы ачылды. Балалар шахматка клубка бик теләп йөриләр. Безнең балаларына түгел, зурлар да, ветераннар да, зур кешеләр дә без еш кына алар белән ярышлар үткәрәбез. Җәйге ялларны тагын да күңелле итеп, шахмат уйнарга мәктәп укучылары, өлкән буын вәкилләре һәм кунаклар да килгән. Шахматы — это по форме игра, по содержанию искусства, а по трудности овладения игрой — это наука. Турнирны ачып җибәрү өчен сүз муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галиевага бирелде. Я искренне желаю, чтобы вы получили в первую очередь массу удовольствия от общения друг с другом, массу впечатлений, позитивных впечатлений от игры и, конечно же, пусть сегодня победит сильнейший. Ярышлар 3 мәйданчыкта узды, уеннар 5 турда үтте. Һәр уенга 10 минут вакыт бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт шәһәр пляжында исә зур спорт ярышлары узды. Айр бадминтон буенча Россия Милли бадминтон федерациясенең ачык кубогы 40-тан артык катнашучыны җыйды. Бүтән Россия ярышларының 4-нче этабы ир-ат, хатын-кыз һәм катнаш парлы разрядларда узды. Ярышларда спорт мастерлары, алдынгы хәвәскәрләр, шулай күптән түгел генә уйный башлаучылар да катнашты. Алар арасында республиканың төрле районнарыннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә килүчеләр бар иде. 7 сәгатьлек көч сынау дәвамында 3 комплект бүләк уйнатылды. Ярышлардан тыш фестиваль кунакларын күңел ачу программасы белән дә сөендерделәр. Это праздник бадминтона, когда... Бу бадминтон бәйрәме. Анда теләгән һәркем килеп бадминтон уйный, музыка тыңлый, бии һәм коктейльләр эчә ала. Һәм әлбәттә, бу ярыш бадминтонны популярлаштыру, шәһәр халкы өчен масса күләм спорт төре буларак таныту. Безнең шәһәрдә бадминтон барлыгын һәркемгә белдертү максаты белән оештырылган. Знали, что у нас бадминтон есть в городе.
Эйр бадминтон дисциплинасы Халыкара бадминтон федерациясы уйыны пляж версиясының киңәйтелгән варианты. Ул авыррак валан һәм зуррак мәйданчыкны куллануны күздә тота. Бу теләсә инде һава торышында да ачык һавада уйнарга мөмкинлек бирә. Калабызда турнир 2нче тапкыр уза. Тот вид спорта, где можно говорить, что не я виноват, а ветер. Бу мөгаен мин түгел, әҗил гаепле дип әйтеп була торган бердән-бер спорт төридер. Бадминтон ул кызык, мавыктыргыч, күңелле һәм әлбәттә бик авыр уен. Чөнки күп йөгерергә, сикерергә кирәк. Әмма барыбер, әгәр син бер мәртәбә бадминтонга килсәң, син инде битараф калмаячаксың һәм һичшиксез 2нче тапкыр киләчәксең. Хоть раз бадминтон, ты уже не останешься равнодушным, ты придешь обязательно второй раз. Бу спорт түрен яратучылардан профессионаллар сафына Ләйсән Марданова 2 еллык ныклы күнегүләр хисабына күчә. Хәзер ай сайын төрле турнирларга чыгуны норма итеп кабул итә. Бадминтон белән 2 ел элек шөгыльләнә башладым. Муниципаль хезмәткәрләре спартакиадада беренче тапкыр уйнап, шуннан яратып уйный башладым. Үзебезнең Ознакайда безнең бадминтон клубы бар, Вершин Татарстаны дип атала. Шунда яңа танышлар белән танышып, общий интереслар табып, бергә менә йөри башладык. Җиңүчеләр һәм призерлар лаеклы медальләр, дипломнар һәм истәлекле бүләкләр алдылар. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.